112-нче башкорт атлылары дивизия оештырылуга 76 ел. Был дата 1942 елдың 23 мартында Совет майданында атлылар полкына кызыл байрак тапшырылган көндән билдәләнә. Башкорттар китте хугышка, олатып калды. Ошу уңайдан бүгін Өфөнең Еңеү паркында патриотик сара үтте. Хәрби тарихи клуб агзалары, мәктәп укучылары һәм һуңгы елдарда киң билдәлелек алган юнармия хәрәкәте тәрбияләнүчеләре катнашты. Улар Миңлегали Шаймуратов менән Таһир Кусимов һәйкәлләренә сәскә алып, 1 минут тынлык менән яуда башын һалган якташтарыбызны искә алды. Бөек Ватан һугышы елдарында дивизия Дондан Эльба елгасына тиклем 4000 сакрымдан ашу юл үтә. Яуда күрһәткән каһарманлыктары өчен югары башкомандующий буйруктарына ярашлы 15 тапкыр билдәләнә. Дивизияның 3860 яугиры орден медалдары белән бүләкләнә. 78 кеше Советтар Союзы герое һәм 5-әүһе Дан орденының тулы кавалеры исеменә лаек була. Рух үстерергә кирәк ит, алар өйрәтергә кирәк, бәләкәй чактан. Шуңа мин малаемды үзем белән алып йөрим, өйрәтәм, шуңа теге солдат ысын башкорт, рухлы башкорт булып тәрбия алган дип килеп чыга, менә ул тырыша, менә хәзер теге форма гына алдырта ул, теге хәрби киемнәр киеп йөри, шулай үзебезчә менә бергә йөри, калмай. Булның төп максаты ул балаларга элекке Рәсәй халыкларына еңеп алып килгән даталарды искә төшереп тору, шул итәптән үзебезнең генералларыбызның еңеүле юлларын искә алу, даталарды билдерү. Элек пионер көчләре шундый милли идея. Юнармия ул шундый күренешләрнең бере һәм бу юктан түгел, чөнки яшьләрдә балаларды бәләкәй сактан ошо юлда тәрбияләргә кирәк.